Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин Гөлүсә Сынгатуллина. Элек-электән татарларда гаилә әгъзаларына, туганнарга төрле матур исемнәр белән эндәшү киң таралган. Ике гаилә кушылгач, ул исемнәр тагын да арткан. Ылыны ылы, кешене кеше итүнең матур үрнәге булган ул. Хәзер әлеге күренеш югалып бара кебек. Барысына да исем белән генә эндәшәбез. Абыймы, җиңгиме, җизниме, барбер. Шулай да кем-кемгә кем буласың? Искә төшерик әле. Татар телендә хатын-кыз концептына караган лексемаларның берсе килен. Килен улның яки өненең хатыны. Рус телендә ул снаха, невестка дип яңгырар. Килен сүзен килү сүзеннән дип аңлату киң таралган, ләкин бу уйдырма гына. Чынлыкта сүз борынгы дуаль кардәшлек заманнарыннан калган халыкара тамырдан килә. Галимнәр билгеләп үткәнчә, әлеге сүзнең мәгънәсе башка төрки телләрдән аерылмый. Татар халкында килен дигән термин белән гомумән һәр кеше кардәшнең хатынын да атыйлар. Шулай ук йола белән бәйләнгән кайбер гыйбарәләрдә дә бу сүзне очратырга мөмкин. Мәсәлән, килен булып төшү, ягъни кәләшнең кияү йортына килүе, кияүгә чыгуы, килен күрсәтү, килен чәе эчерү, килен токмачы. Бу туйдан соң киленне туганнарга күрсәтү, ягъни бергәләп табын артында утыру. Яшь киленгә су юлу күрсәтү. Бу килен булып төшкән кешене чишмәгә, елгага, кыюга бару юлы белән таныштыру дигәнне аңлата. Килен бирнәсе белән бәйле мәкаль дә бар. Бирнә биргән бикә килен, бирнә бирмәгән шәүкә килен. Чөнки киленнең уңганлыгы сандыгындагы кул эшләренә карап бәяләнгән. Татар телендә туганлык терминнары шактый киң тармаклы. Сөйләмдә ирнең сеңлесе кайын сеңел, хатынның сеңлесе балдыз сүзе белән белдерелә. Әмирхан Еникида әсәрләрендә балдызларны еш искә ала. Камилә иң элек кайын сеңлесе Зәйнәпне читкә чакырып алып, кылагына нәрсәдер әйтеп, каядыр йөгертте. Монда минем белүемчә җиңгәчәйнең сеңлесен, ягъни Нигъматулла абзыкайның балдызын бирәләр. Балдыз сүзе татар җырларында да очрый. Игътибар экранга. Тәрәзәдән нигә бактың җизнәкәй? Яшь йөрәккә уты якытың, балдызым ялгызым. Яшь йөрәккә уты якытың, балдызым ялгызым. Бу бармагың никкә керә җизнәкәй? Бу бармагың никкә керә җизнәкәй? Алтын балдак кигәнегә, балдызым ялгызым. Майя кабиләсе телендәге балдыз сүзе уйланырга мәҗбүр итә. Әйтеп үткәнемчә, балдыз ул хатынның сеңлесе дигән сүз. Америка җирле халкының телендә, алардан 7000 чакрым ераклыкта утырган татар халыкларының телендә дә хатынның сеңлесе балдыз дип атала икән. Балдыз сүзенең ясалышы турында фикер булай. Бал татлы ризык. Дыз борынгы заман төрекләрендә тоз атамасы булган дип юрасак, балтыз сүзе килеп чыга. Димәк, балдызның баллы да, тозлы да булуы ихтимал. Инде хәзер Америка индеецлары телендә дыз һәм тоз сүзләренең ничек аталганын гына беләсе калды. Туган бар җирдә ярдәм бар ди халык мәкале. Туганнарыбыз белән җылы мәгәлләмәдә булыйк. Туганлык җепләрен саклыйк. Киләсе тапшыруларыбызда әлеге темага сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сынгатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.